Allahu Ekber, Allahu Ekber. Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил газим. Аллахумма салли ва саллим галя набиина Мухаммад. Бүген без сезгә август аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Иске Тинчәле авылында зур тантана. Корбан ашлары дәвам итә. Мөслимәләр җыены булды. Мөхтәсибәттә акция оештырылды. Казма авылында яңа имам сайланды. Әс-салату хайрун минән наум. 7 август Иске Тинчәле авылы мәчетенә 30 ел тулу уңаеннан мәҗлес булып үтте. Илә намазыннан соң авыл мәчет картлары килүче кунакларны көтеп, мәчет янында урнашкан ашханәдә корбан табынына җыелды. Мәҗлесне Равил хәзрәт Нәҗметдинов башлап җибәрде. Бераз авыл мәчете тарихы белән таныштырды. Сулар салыгыз, эчәтерегез. Бер көн вәгаз тыңладым. Вәгаз тыңладым. Вәгазда хәзер Алла Тәгалә кыямәт көне әйтер дигән, минем күршеләрем кая дип әйтеп дигән. Кемсең алар синең күршеләрең дигәч әйтерләр дигән. Мәчет төзүче, мәчеткә ярдәм бирүче һәм мәчеткә йөрүчеләр. Аллаһның рәхмәте булып, моны Алла Тәгаләнең күршеләре булырга насыйп әйләсен. Моны шул. Вот моны. Шулай инде. Аннары 20 елны авыл бәйрәме үткәрдек, әйбәт иттереп, матур иттереп, моны бу халык белән бергә. Аннары 21 елны авыл сабан туе үткәрдек шулай ук. Аннары бу инде 21 елда үткән ел инде менә шул икенче мәчетне ачтык. Буа шәһәре Камилә мәчете имамы Гомәр хәзрәт Шигапов, районыбыз имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов исеменнән тәбрик сүзләрен җиткереп, авыл халкына төпле вәгазен сөйләде. Имам мөхтәсиб шулай бит безнең районның имамы, ул килә алмады инде, аның исеменнән мин үземнән бераз, ягъни менә шушында килүчеләргә, шушында үзенең көчләрен кертүчеләргә, куәтләрен кертүчеләргә, малларын кертүче шушында үзләренең вакытын сарыф иткән кешеләргә аларга инде Аллаһ Тәгалә рәхмәте булсын. Чыннан да менә мәчет ул безне җыя торган урын. Шунага мәчетләрегезне ташламагыз, бердәм булыгыз шулай, авыл белән бергә яшәгез. Авылда туып үскән Розалия ханым Габдуллина да хатирәләре белән бүлеште. Равил имам, менә Рафаэль Аминович инде без аның белән Ульяннан тоже, Ульянда тоже бик күп эшләр алып бара, аның белән бергә эшләшеп, анда да нитәбез, инде үткәрәбез шундый мероприятиеләр дигәндәй. Шуның белән алдагы көннәрдә дә шундый мөмкинлекләр булсын инде. Халкыбызның тынычлыклар булсын инде. И шулай менә шулай матур итеп килеп утырырга өстәлләр мул булсын иде инде, теләкләр шундый. Равил имам, сезгә сәламәтлек булып күп еллар тагын эшләргә, менә шулай итеп кешеләр бит әле барыбер Равил имам исеме белән тыңлыйлар, киләләр дип, күбесе шуннан тора дип уйлыйм инде. Алдагы елларда да очрашырга насыйп булсын инде, исәнлектә. Аңа авылдашы Рауф абый да кушылды. Нинди генә случайда тимендә, нинди генә мөмкинлек булса да, җыелырга, җыелырга, җыелырга җәмәгать. И шул рәвешле Алла теләсә авыл исән калыр. Бүген көндә беләсез инде, авылга кире кайту дигән нәрсә кузгалды. Җыелган халык мул табын артында күптән күрешмәгән авылдашлары белән шатланып, аралашып, кунак булып утырды. Ахыргысын кабуллардан кылсын, менә шу корбаннарны кабуллардан кылсын. Шуның хәле ерак арадан кайтып корбан үткәрделәр. Алла Тәгаләнең рәхмәтен насыйп әйләп үзләренә, дә мәетләренең дә рухлары шат булсын. Үзләренә дә Алла Тәгалә ярдәмен бирсен, тынычлыгын, иминлеген насыйп әйләп. Алдагы елларда да шулай корбаннарын да үткәрергә һәм шундый шатлыклы вакытларда бергә очрашып яшәргә барчабызга да насыйп әйләсен. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Әс-салату хайрун минән наум. 11 август Абу Ханифә мәчетендә мәхәллә иратлары өчен корбан ашы үткәрелде. Мәчет имамы Шамил хәзрәт Валиуллин мәҗлесне ачып җибәрде. Фәим хәзрәт Сөләйманов җыелган халыкка вәгазь сөйләде. Көннәр генә узып китте. Күркәм булган көнебез Ашура бәйрәме көне. Ашыр сүзе араб теленнән унны аңлата. Ягъни кешелек дөньясында булган кешелек тарихының, дөньясының тарихының ун төрле вакыйгасы, хәерле булган, яхшы булган, синес булган вакыйгалары менә шушы көнгә туры килә җәмәгать. Әйе, атабыз Адам алейһиссәламның тәүбәләре кабул булган көннәре, әлхәмдүлилләһ. Атабыз Ибраһим алейһиссәламның уттан котылган көннәре. Тагын да Нух алейһиссәламның, Алла рәхмәте, туфан суында, дөньяны су баскан вакытта үзе тарафдарлар белән, әлхәмдүлилләһ, кимәгә утырып, йөзеп, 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 котылып, коры җиргә төшеп баскан көннәре. Менә шундый күркәм булган көннәр. Муса алейһиссәламның Бани Исраил кавымы дип инде, менә риваятләрдә килә, 40 меңләп кеше Фиргавын кыллыгыннан, тоткынлыгыннан котылган көннәре менә шушы көннәргә туры килә җәмәгать. Тагын да безнең Абу Ханифә мәчетенең төп иганәчесе Зөфәр әфәнде Фатих улы да сүз алды. Аллаһ субхана тәгалә барыбызга да хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен иде. Ләкин шушында безнең мәчетне, шушында корбан чалучыларның корбан ашына килеп безне хөрмәт итеп килгән барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтенә, иминлегенә, муллыгына, камиллегенә, никмәтләренә, сөекле пәйгамбәренең шәфәгатенә ирешеп яшәргә насыйп итсен иде. Амин. Әйе, исән кеше инде исән вакытта, үзе исән вакытта корбан чалып, үзен кайгыртырга тиеш. Шулай бит. Күп вакытта инде әйтәләр, менә корбанны мин инде бер Торымбайда йөрергә туры килә, шулай дөрестән дә әтигә салам ди, мәрхүм әтигә салма килим ди, я нисенә, я малаена, я улына ди. Шулай бит. Корбан инде гает бәйрәмендә, эчкен бәйрәмдә ул гаиләңә салына. Әйе, рөхсәт ителә, беренче корбаныңны алып чыгасың, чаласың гаиләң исеменнән, үземнән һәм гаиләмнән дип. Икенчесен инде мәрхүмнәргә, шулай бит, телисең бар икән, тагы салырга, мөмкинлегегез бар икән, салырга рөхсәт ителә. Шулай бит. Ләкин беренче корбан, беренче корбанны гаилә исеменнән саласың. Буада яшәүче хөрмәткә лаек шәхесләрнең берсе Шамил әфәнде Зиятдин улы үзенең 1990 елларда дин ислам белән кызыксынганын халыкка сөйләп узды. Башында акылы булган кеше исламга килми калмас ди. Ну, иң зур сәбәпче булды. 2000 елда мин бик каты авырып киттем. Берничә больницада булырга туры килде. Аннан соң бер больницада ятканда РКВда анда килә була торган атна ике мәртәбә китап күргәзмәсе. Мин китап ярата торган кеше, минем әле хәзер анда 5000 китаплар бар минем библиотекада. Хәзер төшсәм шунда Җәлил китабы килеп очрады кулыма. Җәлилнең вәгазьләре китабы. Анда бит инде больницада вакыт күп. Шушыны алып укый башладым. Менә шунда миңа керә башлады, менә теге вакытта укыган Коръәндә укыган ниләр, шунда керә башлады, хәзер менә башка төрле аңлый башладым. Бикмурас авылы мәчете имамы Илдус хәзрәт Асадуллин да чыгыш ясады. Без бүген Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, ризалыгын итеп шушы корбан ашына җыелдык. Сезгә Аллаһның рәхмәтләре яусын, чакырган хәзрәтләргә, Зөфәр хәзрәткә, Шамил хәзрәткә, сезгә килүчеләргә. Аллаһ субхана тәгалә шушы чалган корбаннарны чалып, чалган корбаннарыбызны кабул итеп, бездән разый булсын, гөнаһларыбызны кичерсен, безгә мәрхәмәт кылсын. Менә шуның өчен әйтмәк телим, бүгенге көндә бу фани дөнья вакытча гына, үтә дә китә. Беребез дә китә алмыйбыз белән бер әйбердә. Шуның өчен әйтмәк телим, безгә инде шушы эшләрне эшләргә кирәк. Фәһим хәзрәт мәсьәле вәҗиб икән, вәҗиб инде. 32 мең акчаң булды икән, син чалмадың икән, син гөнаһ кылдың уже. Алла каршысында гөнаһлы булды. Чалдың икән, җаның да тыныч була, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен дә бирә, үзең әйтмешли тормышыңда мул була. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Әс-салату хайрун минән-наум. 24 август Әбу Ханифә мәчетендә район күләм абыстайлар, мөслимәләр җыелышы оештырылды. Буа мөслимәләр рәисе Нәзимә ханым Сөләйманова беренче җыелышын Әбу Ханифә мәчетендә үткәрде. Абыстайларга вәгазь нәсихәтләрен район имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов җиткерде. Әмма бәгъд, барча мактаулар Аллаһ субханаһу ва таалагә булса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы җыелышларыбызны хәерле кылсын, бәрәкәтле кылсын, дәвамлы кылсын иншаллаһ. Инде менә җәй безнең узып китте диярлек. Шушы җәй көннәрендә инде күбрәк безнең инде вакытыбыз ничектер үзебезгә китте, бакчага китте, хозяйствога китте, җәй көннәрендә вакыт юк. Әмма без инде күбрәк менә шул көз көннәрендә башлап, көз, кыш, яз, болар инде безнеке, мәчетләрнеке, укытулар, дәресләр, вәгазьләр, төрле-төрле вәгазь кичәләре, мероприятиеләр, болар инде бара безнең менә шушы вакытларда. Менә шуңа күрә инде без менә шушы өлешебездә катнашырга тиеш, пока безнең хәлебездән килә, пока безнең мөмкинлек бар. Коръәндә нәрсә дип әйтә? Һәрбер һәрбер кеше Аллаһ каршында ул бер нәрсә белән дә аерылмый. Факат нәрсә белән? Илля бит тәкъва. Тәкъвалык гына. Хава апа бит инде ул до конца, до последнего укытып җирде. Үзенең ниенә карамастан, үзенең возрастка карамастан, яшенә карамастан, ул әле дә, әле дә телефоннан шалтыратып, нитеп, сөйләшеп, аралашып, менә шул, то есть ул әле дә кайгыра, әле дә теге ул җана ул дин өчен. Соңыннан бу айда гомер бәйрәмнәрен үткәргән абыстайларга мөхтәсибәт исеменнән рәхмәт хатларын, бүләкләр тапшырды. Шуның безгә мөхтәсибәттән кечкенә генә бүләкләребез бар. Гөлшат апа. Гөлшат апа инде ул машалла үзенең ние белән, дәрт белән, әлхәмдүлилләһ, мәдрәсә территориясендә, менә мәчет территориясендә мәдрәсә салды, әлхәмдүлилләһ, инде ул мәдрәсә просто так салды да ябылды дигән сүз түгел, анда бара, гөрли, машалла, кая Гөлшат апа. Поэтому Аллаһ Тәгалә бәрәкәт кылсын сезгә, иншалла, Алла разый булсын, иншалла. Җәннәттә, җәннәттә менә шул ди Аллаһ Тәгалә тагын да матуррак алтыннан, көмештән, бриллианттан сезгә йорт салып бирсен Аллаһ Тәгалә, иншалла. Тырышып йөри торган безнең Равия апабыз инде ул, машалла, инде Равия апа инде менә шундый зур бер өлешебез кертә, инде ул бер-ике ел эчендә генә түгел, ул ничә еллар буе, дистәләгән еллар буе шушы инде безнең Сахарный мәчетендә инде ул. Тәбрикләү бу инде Коръән. Шулай булсын, амин, иншалла. Бәрәкәтле булсын. Апалар тагын безнең арабызда ничә баласы барлыгын может инде үзе әйтеп бирер. Һәрбер баласы намазда булган. Мәдрәсәләргә зур өлешләрен кертүче кемнәрнең дип әйтим, хезмәткәрләрнең әнисе утыра. Руза апа. Чәчкаптан. Әниләр, шундый әбиләр, шундый балалар, шундый егетләр күбрәк булса иде, иншалла. Менә бит ул сездән тора. Әгәр дә әниләре направление бирмәсә, әгәр дә инде әбиләре направление бирмәсә, сездән күп тора. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен, иншалла, бәрәкәтле булсын, матур иттереп шулай тәрбия. Шулай иттереп, барыгызга да шулай булырга насыйп. Сүз Нәзимә ханыма бирелде. Студент, студентлар белән нигә килгәннән соң, очрашуга килгәннән соң, шул Морозовка сорау биргәннәр. Ул Ханәфи Рамазан Рамазанов Ханәфи абый ул минем Нагаткинның администраторы иде. Сорау биргәннәр. Сезнең ул Рамазановка карата сез нинди мөнәсәбәттә диеп. Ул яшьмисәк тора-тора да, аның кебекләр күбрәк булса иде дигән. Шуның шикелле Хафа апа, Гөлшат апа, тагын башка апалар кебекләр күбрәк булсалар иде, динне күтәрүдә, интүдә бик зур этәргеч. Мәҗлес мул табын артында Равия абыстай тарафыннан укылган Коръән, кылынган догалар белән дәвам итте. Шушы укыган кәлами шәрифләрдән хасил булган әҗер-савапларны ике җиһанга рәхмәт өчен җибәрелмеш дустың, хәбибең, сөекле пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең рух шәрифләренә ирештерергә идең, аның әһле бәйтенең рухларына ирештерергә идең, атабыз Адәм галәйһиссәлам вә анабыз Хава разыяллаһу рухларына ирештерергә идең. Барча пигамбәрләрнең, барча нәбиләрнең, заһидләрнең, табигый табигиннәрнең, изгеләрнең рухларына ирештерергә идең, Раббым. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Әс-салату хайрун минән-наум. Буа мөхтәсибәтендә Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе булып узды. Буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республикакүләм акциясендә катнашырга чакырды. Акция күп балалы, әз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче һәм мөмкинчелекләре чикләнгән балаларга мәктәп кирәк-яраклары сатып алу өчен акча җыерга ярдәм итте. Мәктәп букчасы комплекты бүләк ителде. Аңа канцелярия товарлары, дәфтәрләр, хезмәт һәм рәсем дәфтәрләре өчен җыелмалар керде. Барлыгы 16 гаиләгә ярдәм ителде. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Әс-салату хайрун минән-наум. 29 август Казма авылы мәчетендә имам сайлау чарасы үтте. Анда имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасанов, Хаҗиләр мәчете имамы Фәим хәзрәт Сөләйманов, Аксакал рәисе, Килдураз авылы имамы Кадим хәзрәт Мөбарәкшин катнаштылар. Төп мәсьәлә булып Казма авылының имамы вафат булуы сәбәпле, көн тәртибенә имам сайлау куелган иде. Авыл мәхәлләсе имамлыкка бертавыштан Сахабутдин хәзрәт Багавиевны сайлады. Инде монда, наверное, моны җыелышкан кеше дә ничек сез үзегез әйтәсез? Единогласно? Протокол ясарга кирәк була инде. Единогласныйга протокол ясап, итеп безгә инде китерергә кирәк була, и без инде оформление белән инде аны оформлять итәбез. Илмир хәзрәт авыл халкы каршында чыгыш ясады. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Менә шуңа күрә инде менә шулай Аллаһ Тәгалә безне шулай иттереп яратты. Менә бүгенге көндә без күрәбез, ничектер инде авыллар да инде бетә бара дип әйтәбез инде, авыллардан китә баралар, инде ничектер буш кала, йортларыбыз буш кала, инде йорт буш калса, димәк, мәчеткә йөрүчеләр дә бик калмый дип әйтсәк тә, әмма инде бүгенге көндә инде аны ул программаны уже җибәргәннәр, аны кабызганнар, авылларны күтәрү программасын уже киткән ул. Менә кемнәр инде монда бар, әле җомга йөрми, аларны әкрен генә тартырга, иншалла, насыйп булсын. Әйдә шулай бергә-бергә яшик, бергә-бергә алып барыйк, иншалла. Рәхмәт, Алла разый булсын. Рәсүлилләһ. Нәрсә әйтим инде, Казма инде минем туган авыл, әлхәмдүлилләһ. Менә инде мин шат, үзебезнең бабайлардан килгән гореф-гадәтләребезне югалтмаска бер сәбәп иттереп инде мин Сахабетдинне тәкъдим иттем инде. Һәм инде мәгән ялгышмаганмындыр. Хезмәткә ни ышанып тапшыруыгыз өчен инде бик зур рәхмәт. Шушы Аллаһы Тәгаләнең инде без кушканын үтәп, тыелганнан тыелып, Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәтләрен үтәп, шушы коллектив белән, Казма авылы мәхәлләсе белән Аллаһы Тәгаләнең мәчетебезне Алла ачык, һаман да ачык булыр дип ышандырасым килә, Алла теләсә. Сахабутдин хәзрәткә уңышлар теләде. Чара илә намазы уку белән тәмамланды. Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле дин кардәшләрем, урамда көз җитте, көннәр суытты, авырулар таралды. Саклагыз үзегезне, авырмагыз, исән-сау булыгыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әс-салату хайрун минән